Жаңалыклар чыгарылышы үз эшин башлап жиберди. Студияда Алина Хисматуллина, эсенмисиз? Юл булачак подсолнухи бистесине яшәүчеләр җиңү бәйрәм итә. Дәвалаучы һәм дәваланучылар өчен концерт. Игорь Лерман оркестры музыкантлары шәһәрнең бер хастаханәсендә чыгыш ясады. Тулырак Эльвина Андрова сюжетында. Җирасты юллары бүген безнең иҗат төркеменең игътибар үзәгендә булды. Эше шунда, кайнар элемтә телефонына шәһәрнең берничә җирасты кичүенең торышына зарланып мөрәҗәгать итүчеләр артты. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Глобус тукталышы шәһәр үзәгендә урнашкан, биредә һәрвакыт халык күп. Җирасты кичүенең проблемалы торышы турында ярты ел элек хакимияттә узган матбугат конференциясендә дә хәбәр ителгән иде. Ул вакытта җирасты юлы реконструкция таләп итүче объектлар исемлегенә кертелде, әмма көтелгән ремонт һаман да юк. Все такое зашарпанное, исписанное, требуется. Единственное здесь хорошее – это пол. Плитки, все, ступеньки, особенно зимой нам пожилым ходить. Скользко. Җирасты кичүенең торышы әлеге җирле эшмәкәрләрне генә канәгатьләндерә. Чөнки төзекләндерү башланса, сәүдә павильоннарны күчерергә яки сүтәргә кирәк булачак. А тут, в принципе, у нас нормально. Мы сами тут следим за чистотой. И дворник у нас хороший. Так нормально. Посмотрите, какие полы. Только потолки просто побелить и все. Я не знаю, зачем нам нужен ремонт. Нам не нужен ремонт. Чулман проспектындагы әлеге җирасты кичүен кайбер шәһәрдәшләр бөтенләй ташландык дип санаганнар. Биредә утлар юк, шулай да күптән түгел генә стеналарны буяп чыкканнар. Освещения нету вообще. Покрасили вот шаляй-валяй и все. А когда красили, не знаете? Ой, не знаю, вот, по-моему, в это лето. Мәктәп тукталышында да проблемалар бар. Җәяүлеләр кичүен биредә 2015 елда ремонтлаганнар, әмма баскыч өстендә түбәләр урнаштырмаганнар. Җәяүлеләр машиналар шешереткән пычрак су өстебезгә дә эләгә дип зарлана. Кышын исә түбә булмасы сәбәпле тайгак баскычлардан йөрүе кыенлаша. Наверное, везде нужен навес, чтобы дождь не попадал, чтобы хоть где-то можно было спрятаться. Смотрю, остановки все убрали. Мэриянең матбугат хезмәтендә аңлатуларынча, мәктәп тукталышында түбә урнаштыру проект буенча каралмаган. Төзекләндерү мәсьәләсенә килгәндә, әлеге максатларга акча бүленеп биргән очракта ремонт алдагы елларга каралачак. Эльвина Андрова, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Шәһәр прокуратурасы элекеге Арарат рестораны бинасындагы янгын факты буенча тикшерүне тәмамлады. Исегезгә төшерәбез, фаҗига 26 сентябрьдә була. 3 яшүсмер эшкә үтеп керә, алар иске матрасны яндыралар. Көчле төтен булу сәбәпле малайларның берсе ташландык бинадан чыга алмый һәлак була. Прокуратура конкурс идарәчесенә бинага керү юлларын ябуны, шулай ук янгын куркынычсызлыгы чараларын тәэмин итмәгән өчен күрсәтмә бирде. Моннан тотыш Чаллы эчке эшләр идарәсе башлыгы Надир Закиров та прокуратурадан шелтә алды. В течение последних лет в полицию часто поступали заявления граждан о том, что посторонние, в том числе и дети, проникали в здание. Полицейские лишь фиксировали наличие или отсутствие таковых, не принимая никаких мер по устранению нарушений, а также причин и условий им способствующих. В связи с этим в адрес начальника городского управления МВД России прокуратура внесла представление, которое в настоящее время рассматривается. Яшүсмер һәлак булу сәбәпле саксызлык аркасында үлемгә китерү мәддәсе буенча җинаять эшен тикшерү дәвам итә. Моннан тыш шәһәрдәге ташландык биналар да прокуратура хезмәткәрләренең игътибары үзәгендә. Юл булачак подсолнухи бистәсендә яшәүчеләр җиңү бәйрәм итә. Тукай районы Суда Эжмәкәй авылында яшәүчеләрнең дәгъвасын канәгатьләндерде. Карар нигезендә җирле хакимиятләр подсолнух бистәсендә юллар төзү белән шөгыльләнергә тиеш булачак. Моңа кадәр җитәкчелекнең кул кушырып утыруын суд законсыз дип таныды. Подсолнух бистәсендә яшәүчеләргә суд утырышыннан соң ниләр көтә? Лилия Гатина ачыклады. 7 ел элек күп балалы гаиләләргә подсолнух бистәсеннән участоклар бирелде. Мәктәпләр һәм балалар бакчалары, медицина учреждениялары, социаль әһәмияткә ия объектлар барысы да шәһәрдә урнашкан. Әмма анда кадәр барып җитү җиңел түгел, юллар юк. Бирдә яшәүчеләр сүзләренә караганда, узган кыш бистәдә каршис тартылмаган, машиналар йөри алмаган, ә җәяү барып җитү мөмкин түгел. Шундый ук проблема көзен һәм язын туа. Юллар урынына тирән күләүкләр һәм пычрак. Түрәләрнең нәтиҗәсез язма җавапларыннан арып, күп балалы гаиләләр судка мөрәҗәгать итте. Ждем очень долго, мы эти дороги когда не появятся. Ну что, вот 10 км в час. Не очень, конечно, комфортно ездить, когда машина вся трясется. Мы тут все трясемся. Поэтому ждем, конечно, надеемся, что что-то предпримут власти и что-то сделают для нас более лучше, чем то, что мы имеем на сегодняшний день.
Подсолнух бистесінде яшәүчеләр хәтта видео мөрәҗәгать яздырып президент Владимир Путин белән елда узучы туры элемтә тапшыруына җибәрә. Шуннан соң тикшерү оештырыла. Соңгы суд утырышында дәгъва канәгатьләндерелде. Тик өлешчә дип сөйли яшәүчеләр. Әҗмәкәй авыл җирлеге һәм Тукай районы башкарма комитетының эш гамәлләре генә танылды. Алардан тыш җавап тотучылар арасында транспорт министрлыгы каршындагы Татарстанның юл транспорт комплексын тәэмин итү һәм үстереш баш идарәсе, Чаллы башкарма комитеты, Тукай районының төзелеш, архитектура һәм халыкның тормыш көнкүреш тәэмин итү бүлеге ЮХИДИ идарәсе дә бар иде. Все дорог есть класс. Какой класс дороги там сделать, мы не знаем. Это решает только, это может решить исполнительный комитет. Мы не знаем, возможно, там проведут ли там трамвайные пути. Мне как без разницы, как организуют мое транспортное сообщение. Мне важно добираться до земель участка. Җавап тотучы каршы якның әле шикаят бирергә вакыты бар. Алар суд карары нигезендә җир участоклары һәм Әҗмәкәй биштәсе йортлары янына транспорт белән тәэмин итүне оештырырга тиеш. Кышка үз көчләре белән әзерләнәләр. Сейчас трактор работает уже 3 недели в нашем поселке. Вот вы видите справа-слева от нас это те дороги, которые тот бульдозер, который выделила Тукайская администрация, он разровнял наши дороги, наш бой некоторым образом утрамбовал, и вы видите, что уже машины спокойно ездят, мы сейчас не застреваем в грязи. Подсолнух бистәсе яшәүчеләрен бердән-бер борчый торган сорау эшләрнең үтәлү сроклары булмау. Шундый ук судлар Россиянең башка шәһәрләрендә дә узган диләр бистә активистлары. Андый очракларда суд карары нигезендә инфраструктураның тәэмин итүгә 6 айга якын вакыт бирелгән. Җирле халык юлларны тагын 7 ел көтәргә туры килмәсме икән дип борчыла. Лилия Гатина, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Әгәр сезне дә берәр нинди проблема борчыса, ки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кирип проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Ашыгыш медицина ярдәме күрсәтү хастаханәсе хезмәткәрләре һәм пациентлары музыка белән хозурлану мөмкинлегенә ия булдылар. Биредә Игорь Лерман камера оркестры концерты узды. Музыка белән дәвалау нәтиҗәлеме, табиблар һәм авырулар фикерен хәбәрчебез Эльвина Андрова тыңлады. Ашыгыш медицина ярдәме күрсәтү хастаханәсендә чыгыш ясау инде матур традициягә әверелде ди оркестр җитәкчесе Игорь Лерман. Пациентларның реакциясын күзәтеп, табиблар мондый концертларны даими оештырырга булган. Музыкотерапия кәефне күтәрә. Все, что мы не будем играть и не сыграем сегодня, это красиво, это то, что несет радость и здоровье. Не имеет значения, каких композиторов мы будем играть. Здесь же в зале будут не музыканты, а люди, у которых есть сердце. Ну вот для такого открытого сердца мы будем сегодня играть. Дирижер белән бергә сәхнәдә 18 кеше. Музыкантлар әйтүенчә, кечкенә сәхнәдә чыгыш ясарга кыен булыр дип уйлаганнар, ләкин барысы да уңышлы узды. Концерт пациентларның да, медикларның да күңеленә хуш килде. Алар һәрбер чыгышны көчле алкышларга күмде, тамашачыларның йөзләрендә елмаю балкыды. Бик тә шуй, бик күңелле, тыңлап торырга бик рәхәт. С удовольствием. Бигәбәт, килсеннәр. Музыкантлар медицина күрсәткечләре буенча үз палаталарыннан чыга алмаган пациентлар турында да онытмадылар. Алар өчен артистлар палаталарда ук чыгыш ясады. Эльвина Андрова, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. 1 ноябрьдә Муланур Вахитов исемендәге 2нче саны гимназиядә халыкара зур этнографик диктант акциясе узачак. Аны халыклар дуслыгы йорты оештыра. Ул Мәскәү вакыты белән сәгать 11дә башланачак. Акцияне 4нче ел үткәрелә. Россиядә ул 85 төбәктә һәм тагын 38 илдә узачак. Тестны башкару өчен 45 минут вакыт бирелә. Диктант биремнәре 30 сораудан тора. 20 сорау һәркем өчен уртак, унысы илнең һәр регионы өчен уникаль. Иң күбе 30 балл җыярга мөмкин. Оештыручылар әйтүенчә, диктант халыкның этнографик белемен, Россиядә яшәүче халык тарихын белүен чагылдырачак, шулай ук этнографияга актуаль фән буларак игътибарны юнәлтәчәк. Диктант язалау шушы халыкның этнографик белемен тикшерү өчен, үзләрен сынап карау өчен бу бик кирәкле һәм бик кызыклы акция. Сәгать 10да регистрация үтә, аңа бланклар бирелә һәм сораулар тапшырыла. Бу сезгә эшкәрәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Минеральная вода лечебно-оздоровительной местности Тарханская
Дар родного края. Тарханская. Единственная лечебно-оздоровительная местность Республики Татарстан.